Урмансыз muhterem тамашачыларыбыз, Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыру үз эшен башлап җибәрә. Без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерәбез. Бүген безнең программада. Адәмнәр повестенең рус теленә тәрҗемәсе җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. Yani okudum, 2-3 saat içinde okudum. Okugan vakitte любой нормальный кешегә хас булган bütün хисләрне кичердем мин. Казакстанда милләттәшләребез Мөслим һәм Ришат Абдуллиннарга багышлап музей ачылган. Әстерханның көрәш үзенчәлекләре. Сборный командаларыбыз бар. Шыгабыз дальнейший аренаға. Шыгабыз Казанда булдык, Акбарыста көрәштек. Кичкенәләр үсеп тора. Алда кушса чемпионнарда булар. Сарыкташ районының Лейсән татар ансамбленә 7 ел. Карыйсың аларны, күңел күтәрелә. Шулар белән бер арасында буласы килә. Иңгә иң, кулга кул. Бу сүзләр Бикмуллиннар гаиләсе турында. Мен әйтәм, син миңа бик ошыйсың, авылда кызлар да күп. Мен сине барып алам дидем дә, абыйга әйттем дә, алдык та кайттык 16 яшында. Язучы, галим, җәмәгать эшлеклесе Галимҗан Ибраһимовның тууына 135 ел тулу уңаеннан 2022 елда Татарстан һәм Башкортстан республикаларында истәлекле чаралар байтак уздырылды. Шушы көннәрдә Уфада тагын бер вакыйга. 1921-1923 елларда Идел буенда һәм Уралда булган коточкыч ачлык турында язылган Адәмнәр повестенең рус теленә тәрҗемәсе җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. Китап турында тулырак Башкортстандагы хәбәрчебез Гөлшат Сафина видеоязмасында. Галимҗан Ибраһимов 1887 елның 12 мартында Уфа губернасы Стәрлетамак өязе Солтанмурат авылында, хәзерге Башкортстан Республикасының Авыргазы районында дөньяга килгән. 20 гасырның 20 еллар башында Идел буе өлкәләрендә булып узган ачлык фаҗигаләренең тетрәндергеч күренешләрен тасвирлаган Адәмнәр повестен ул төгәл 100 ел элек 1923 елда иҗат итә. Әсәр төрле чорларда әдәбият белгечләре тарафыннан төрле күзлектән бәяләнә. Озак елларга татар әдәбиятыннан төшеп тә кала. Тик 1990 елларда гына Адәмнәр әдәбиятка кире кайта. Әсәр 2020 елда төрек теленә тәрҗемә ителгән иде. 2023 елда повестның язылуына 100 ел дигәндә ниһаять ул рус телендә дә дөнья күрде. Мин аны окудым, 2-3 сәгать içinde окудым. Укыган вакытта любой нормальный кешегә хас булган bütün хисләрне кичердем мин. Күңелем булганып, елап әллә нәрсә киттем. Адәмнәр люди китабы төбәк тарихын өйрәнүче Галимҗан Ибраһимов тукымыннан булган Марат Ибраһимов һәм язучы Рәйхан хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе Халисә Мөхәммәдиеваның уртак көче белән дөнья күргән. Китап 4 бүлектән тора һәм гомумән 20 гасырның 20 еллар башындагы ачлык темасын төрле яклап ача. Беренче бүлектә 1921-1923 елларда Урал Идел буенда булган вакыйгаларның кыскача анализы китерелгән. Икенче бүлек ачларга ярдәм темасына багышланган һәм Совет хөкүмәтенең ачлык белән көрәшкә керткән роленә уңа бәя бирелгән. Өченче бүлектә исә авторлар ачлык истәлеген саклау турында фикерләре белән бүлешәләр. Басманың соңгы өлешендә Адәмнәр әсәренең русчага тәрҗемәсе урын алган. Шушы повесть тәрҗемә ителеп кенә калмады, биредә. Беренче тапкыр дип әйтик рус телендә. Аңа өстәп инде булган бүтән документлар ачлык турында Урал, Идел буе халыкларында бу хәл нинди аянычлы булган. Менә шундый мәгълүматлар була бу китаптан. Тәрҗемәгә килгәндә бу тәрҗемә татар телен онытып барган һәм татар телендә бәлки инде бөтенләй укымаган кешеләр өчен дә классигыбызны ачарга да ярдәм итер. Приводятся исторические данные о голоде при помощи большого количества архивных документов. И тема это очень довольно актуальна. Я думаю, что она даст движение для дальнейших научных трудов и публикаций. Марат Хак улы сүзләренчә, ул 1921-1923 еллардагы ачлык темасын 15 елдан артык өйрәнә. Аның шушы еллар дәвамындагы эзләнүләре, архив документлары Адәмнәр китабында урын алган. Бу китап бик кирәк әле вакытта. Кеше онытып бара булган хәлне. Хәзер
ярдәм кәтер безгә бүген юл югай. Үзебезнең җиребез бар, кешеләр бар. Кешенең бүтлеге булса эшләргә эшлиләр инде. Аштан үлмәбез. Ләкин бу китап инде кешене этәреп бирә. Тарихны сакларга, шуны тошарга. Китап туенда тарихчылар, татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре һәм әгъзалары, студентлар катнашты. Чарага җыелган халыкның фикеренчә, басманың төп казанышы статистик материалларга бай булуы һәм архив документ нөсхәләре бастырылуы. Тарихи хәтерне саклау өчен 20нче гасырның 20нче елларындагы ачлыкка объектив караш кирәк. Галимҗан Ибраһимовның әдәби тексты да объективлыкны булдыруда уңай нәтиҗә бирә, ди китап авторлары. Уфадан Гөлшат Сафина, татарлар. Усть-Каменогорск шәһәре талантлы җырчыларының Казахстан музыкаль мәдәнияте үсешенә бәяләп бетергесе зур өлеш керткән татар халкы улларының ватаны булуы белән дә билгеле. Опера җырчылары дуэт башкаруга нигез салучылар Абдуллиннар бөтен Казахстан халкының горурлыгы. Казахстан Республикасы хөкүмәте карары нигезендә Көнчыгыш Казахстан сәнгать училищесына халык артистлары бер туган Мөслим һәм Ришат Абдуллиннар исемен йөртә. Бирдә аларның истәлеге өчен кабинет-музей ачылган. Иҗади мирас белән Аделя Тыгъбәтова таныштырыр. Игезәкләр Мөслим һәм Ришат Абдуллиннар 1916 елның март айында Усть-Каменогорск шәһәрендә эшче Рудакоп гаиләсендә туалар. Аларның таланты балачактан ук сизелә. Когда им исполнилось 15 лет, отец отправляет в Алмату. Там уже сестра, и они едут поступать в музыкально-драматический техникум города Алматы, который вначале поступает Муслим, через год поступает Ришат. Они замечательно, с отличием оканчивают это училище, и их отправляют в Москву после окончания. Они учатся в студии при консерватории имени Чайковского. Успешно заканчивают, приезжают в Казахстан, и начинается их деятельность. Альмира Дюсупова училищеда 15 елдан артык җитәкчелек итә һәм алар өчен бөек җырчыларның иҗади мирасын саклау мөһим булуын билгели. Шунлыктан училищеның беренче курс студентларын беренче чиратта Абдуллиннар тормыш юлы һәм аларның Казахстан музыка сәнгате үсешенә керткән өлеше белән таныштыралар. Их творческая жизнь – это пример служения искусству. Для наших студентов это на самом деле те люди, те певцы, те артисты, которые являются примером. У нас есть отделение вокальное, где готовят певцов. Наши студенты отделения академического пения в своем репертуаре обязательно исполняют произведения народных артистов братьев Абдуллиных. Поэтому я хочу сказать, что работа по популяризации творчества Абдуллиных, воспитанию патриотизма, она продолжается, и она, так сказать, как бы краеугольный камень в работе нашего учебного заведения. 1998 елның 30 декабрендә Казахстан Республикасы хөкүмәте карары нигезендә Көнчыгыш Казахстан сәнгать училищесына халык артистлары Бертуган Абдуллинар исеме бирелә. Һәм 2012 елның 9 февралендә бу музыка калиятендә кабинет музее ачыла. Шунысы билгеле, фоторәсемнәр, грампластинкалар, китаплар, Казахстан опера сәнгатенә нигез салучыларның шәхси әйберләре, булар барысы да уку йорты мөгаллимнәре тарафыннан узак еллар дәвамында җыелган. Уникаль әйберләрнең бер өлешен безгә җырчыларның оныгы Карина Абдуллина тапшырды. Ул гаиләнең музыкаль традицияләрен дәвам итеп кына калмый, бабалары турында хәтерне саклау белән дә кызыксына, дип әйтә музей мөдире. История гениальной семьи. Можно выбрать такое словосочетание, если вспоминать именно артистов, братьев Абдуллиных, так как их дети, их внуки также продолжили свою творческую деятельность и внесли большой вклад в музыкальную культуру Казахстана. Вот, например, сейчас мы видим вот на нашей родословной на стенде Алибек Днишев, это племянник братьев Абдуллиных, Саганай Абдуллин, сын Муслима Абдуллин, также стал профессиональным музыкантом. Здесь мы дальше видим Заур Абдуллин, сын Ришата Абдуллина, также стал оперным певцом, и его дочь Карина Абдуллина тоже продолжила творческую деятельность, она стала солисткой дуэта мюзикола и одновременно актриса. И еще дочь Ришата Абдуллина Зухра, она тоже стала концертмейстером. Әлеге музейда җырчыларның тормыш юлы турында архив мәгълүматлары белән танышу гына түгел, аларның иҗатына да кагылырга мөмкин. Многое мы здесь узнали, чего раньше не знали. Поэтому
очень, как говорится, яркие впечатления. Особенно нас впечатлила оригинальная музыка. Грамм-пластинка прям за душу берет, щимит. Татар халкы үзенең атаклы якташлары белән һәр вакыт горурлана. Казах иле дә Казахстан мәдәниятен үстерүдә абый кардәшләренең осталыгын һәм өлешен лаеклы бәйләде һәм аларга мактаулы исемнәр бирде. Мөслимгә Каз СССРның халык артисты, Ришатка СССРның халык артисты һәм Каз СССР дәүләт премиясе лауреаты. Шулай ук алар икесе дә хезмәт кызыл байрагы орденнары белән бүләкләнделәр. Без үз Каменногорск татарлары бик кырылынабыз шундый мактаулы якташлар белән. Ришат һәм Мөслим Абдуллиннар. Алар өчен конкурслар, хәтер кичләр үткәрәбез. Иң яхшы студентларга Абдуллинар исемендәге стипендия тапшыралар. Татар мәдәни үзәктә дә без аларны һәр вакыт искә алабыз. Алар белән бик горурланабыз. Абдуллинар абыйларының иҗади тормышы Казах милли сәнгатенең барлыкка килүенең тере тарихы. Алар аны үстерүгә 30 ел опера сәхнә һәм концерт эшчәнлеген багышлаганнар. Казах, рус, Көнбатыш Европа классиклары һәм совет композиторлары оперларында әйдәп баручы партияларын җырлаганнар. Бүген аларның партияларын училище студентлары башкара. Әдилә Тухбатова, Татарлар, Усть-Каменогорск шәһәре, Казахстан. 2023 елның 26 май көнендә Әстерхан өлкәсе Җәмәл авылында Татарстан Республикасы сәнгать осталары концерты, 27 майда 13-нче Бөтен Россия авыл сабантуе узачак. Бу уңайдан әзерлек эшләре бара. Бөтен дөньяда яшәүче милләттәшләребез әлеге чарага әзерләнә. Батырлар сөлгеләрен хәстерли, Әстерханның үзендә көрәш ничек куелган соң? Батырлары бармы? Лесена Садретдинова видео язмасында. Бийек Ефәк юлында урнашкан Әстерхан каласы. Билгеле инде сәүдәгәрлек белән шөгыльләнгән милләттәшләребез татарлар монда гомер-гомергә күпләп яшәгән. Ханбикәбез Сөембикә дә шушы яклардан икәнен инде әйтеп тә торасы юк. Бүген дә Әстерхан каласы үзенең йөзен югалтмаган һәм безнең милләттәшләребез монда күпләп гомер итә. Әстерхан шәһәрендә без еш булабыз. Әлеге сәяхәтебез билгеле вакыйгаларга бәйле. Сабантуй көрәшсез булмый. Хәзер аңа әзерлек бара. Хәзер без спорт үзәгендә Әстерхан шәһәренә һәм монда нәкъ менә 13-нче Бөтен Россия авыл сабантуена әзерлек бара. Бөтен сабантуйларны мин 30 ел уже алып барам, как главный судья татарча көрәш белән. Бөтен областной сабантуйларны сборный командаларыбыз бар. Чыгабыз дальнейший аренага. Чыгабыз Казанда булдык, Акбарыста көрәштек. Кичкенәләр үсеп тора. Алла кушса, чемпионнарда булар. Шунда яшибез. Монда эшлибез. Мин үзем тренер. Гомер буе тренеры булып эшлим по греко-римской борьбе и параллельно гомер буе көрәшәм татарча көрәш белән. Яшьләрне өйрәтәм, кичкенәләрне. Менә шулай. Менә монда бездә хәзер куаныч булып тора. Бу безнең центр булды. Бездә яңа президент сайланды. Федерация борьбы көрәш и борьбы на пояса. Бу була бездә центральный зал. Монда бөтен ярышларны, бөтен соревнованияларны проводить итәбез. Быелгы авыл сабантуенда да сез булачаксызмы? Обязательно авыл сабантуенда булабыз. Насип итсә, Алла кушса, киләләр безгә башка регионнан. 10 весовой категория була, 5 категориядә көрәшәләр яшьләр, 18 яшькә хәтлем, 5 категориядә көрәшәләр взрослыйлар инде. 10 ел элек Әстерханда көрәш федерациясы барлыкка килгән. Спорт для меня всегда имеет значение важное в жизни. Что касается
моих детей, они занимались тоже борьбой, самбо, дзюдо. На базе этого зала мы организовали секцию борьбы на поясах и борьбы кореш. Вот. Дети ходят здесь с прилегающих районов, приезжают, с сел приезжают. Бывает набарывание, когда здесь участвуют и по 300 человек, бывает даже детишек разных весовых категорий. Обязательно в Сабантуе тоже будем участвовать, свою сборную тоже мы соберем. Татар егетләре берләшеп көрәш федерациясе эшчәнлегенә ярдәм итеп торалар. Biz Tatarlar bizning naslni qaygarabız. Көрәш булырга тиеш бөтен дөньяда. Кунакка килегез, көтәбез. Сабантуй була язда Алла кушса насип итсә, көтәбез, килегез. Ләйсәнә Садырдинова, Татарлар, Әстерхан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Сарыкташ районының Лейсән татар ансамбленә 7 ел. Карыйсың аларны, күңел күтәрелә, шулар белән бер арасында буласы килә. Иңгә иң, кулга кул. Бу сүзләр Бикмуллиннар гаиләсе турында. Мен әйтәм, син миңа бик ошыйсың, авылда кызлар да күп. Мен сине барып алам дидем дә, абыйга айттым да, алдык та кайттык 16 яшында. Ирешелгән казанышлар һәм бүгенге яшәеш. Сарыкташ районының Лейсән ансамбленә 7 ел. 2018 елда ансамбль халык исеменә лаек була. Уңышлары бихисап. Төрле бәйгеләрдә җиңү, өлкәдән тыш күрше төбәкләрдән чыгышлар ясау, иң мөһиме милли үзаңлы, булдыклы кешеләрне барлау, туплау булгандыр. Моның дәлиле ансамбльгә яшьләрнең тартылуы. Оренбургтан Фирүзә Әбсәләмова. Концерт алдыннан сынга әзерлекләр. Булай итеп җырлау өчен туган телне яхшы белергә кирәк. Ансамбль эшмәкәрләр белән хезмәттәшлекне дә җайга салырга тырыша. Алар ярдәме белән беренче костюмнар да тегелә. 2 апайым ерде шу Лейсән ансамблен башлангач ук. Шул концертларына килеп карап утырдым. Сикереп төшеп, йырлардай, биердай булып утырдым инде. Җырлары, репертуарлары да бик охшый. Мин шушы коллективка үсеш телим, зур тагын да инде. Мин Оренбургда яшәгәндә үк Лейсән ансамбльнең артыннан всегда следила. Вот. И менә карыйсың аларны, күңел күтәрелә, шулар белән бер арасында буласы килә. Җиде ел дәвамында ансамбльнең бу икенче костюмы. Алар Сарыкташ район мәдәният бүлегенең ярдәме белән тегелә. Чишмә башыннан ук даими җитәкчеләре. Солистки есть у нас, дуэты поем, трио поют они. В общем, разнообразно. В Уфу ездили на телевидении. Там записали 3 песни. Әйе, Башкортстанның Туймазы районында узган Җырлый Гали Тебагара фестивальдә хәвескар ансамбльләр арасында Лейсән төркеме җиңү яулый. Нәтиҗәдә ансамбль Уфаның Туган тел телеканалыннан җырлар яздырырга чакыру ала. Хәвескарлар җырларны берничә тавышка башкаралар. Песни обожаю. И вот это позволяет просто жить позитивом, заряжает. Атнага 2 мәртәбә килсәк тә бер-беребезне сагынабыз. Кызлар барыбыз, без дружные. Концертларга йөрибез. Үзешчәннәр барысы да талантлы. Әле үзләре чигә дә, үзләре бәйли дә. Лидия Машева кул осталарының берсе. Шул ук калфакларны үз кулыбыз белән ясыйбыз. Шул ук чигүләрне, алъяпкычлар бездә юк иде андый костюмнар. Шуннан инде менә нәрсә кирәк, үз кулыбыз белән эшләргә тырышабыз. Шундый оста уңган булган кызлар бездә ансамбльдә. Шулай ук әйтәсем килә үзебезнең җитәкчебез турында. Ул безнең бик талантлы руководитель, җитәкчебез. Шулай ук күп җырларның аранжировкаларын үзе ясый.
ниндейдер интернетта булган минусларга гына җырламыйбыз без. Безнең ансамблебезнең үзебезнең генә шундый аранжировкалы язылган җырларыбыз бар. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар. Иңгә иң, кулга кул. Бу сүзләр Бикмуллиннар гаиләсенең тормыш шигыренә әйләнде. Төмән өлкәсе Казанка авылында бергә инде ярты гасыр гомер итәләр. Читтә яшәп гомер итүче татар гаиләсе турында киләсе видеоязмада сөйләрбез. Билгеле булганча, Идел буеннан күченүчеләр Төмән шәһәреннән 60 чакрым ераклыкта урманнар һәм сазлыклар арасында берничә авылга нигез сала. Шуларның берсендә инде 50 ел Вахит һәм Нурания Бикмуллиннар гаиләсе гомер итә. Алтын туйлары хөрмәтенә Төмән өлкәсе хакимияте гаиләне рәхмәт хаты һәм медаль белән бүләкләде. 70-нче елны менә шушы Нурания дигән кыз белән танышып киттек. Усмановка авылыныкы юл. Мен әйтәм, син миңа бик ошыйсың, авылда кызлар да күп, мен сине барып алам дидем дә. Абыйга әйттем дә, алдык та кайттык 16 яшеннән. Вахит Бикмуллин Казанка авылында яшәгән. Каләшне дә шунда алып кайткан. Салада күмәк хуҗалык булган вакытта яшь гаилә шунда хезмәт куйган. Авылдашлары исә ат караган бензин салу станциясында ашлык складында эшләгән. Мин за ферма булып эшлидем, аны даяр киттереп куйдым үзем янда бергә күңеллерәк булыр дип. Нурания кәләш булып килгән вакыт Казанка авылының чәчәк аткан чорына туры килгән. Биредә тормыш кайнап торган, әмма бүген авыл халкының саны нык кимегән. Урамнарда тынлык хөкем сөрә. Кибет ачып, үзебезнең ишек алдында менә шу избушкабызда кибет ачып сатындык. Халыкка ипи, тоз, бөтен нәрсәне алып кайтып, хәзер инде туктаттык аны да, алайдык уже. Авыл халкының күпчелеге хезмәт ветераннары. Бүген Казанка авылында хастахана, мәктәп, кибет тә юк. Шуңа күрә яшьләр туган авылларыннан күченергә мәҗбүр. Халык бик күңелле, матур яши. Һәр бетте инде авыллар. Кибет тә юк, больница та юк. Халык та әзәйде. Менә шушы күрше тирәдә генә эш җырт кына калдык дип әйтергә була. Бик әзәйде авылда, 20 җырт калды бары. Гаилә үз көннәрен иртә башлый. Иртәнге сәгать 5-тә торып, хайваннарны карыйлар, кышын кар чистарталар, җәй көне бакчада эшлиләр. Сарыгыбыз бар, сарыклар тотабыз, җәй көне кышкыртлар алабыз, тавыкларыбыз бар, 30 баш тавыгыбыз, атлар асрыйбыз, 3 баш. Вахит белән Нурания 3 бала үстергәннәр. Хәзер аларның 9 оныгы да бар. Балаларның кунакка килүен түземсезлек белән көтәләр. Кичләрен алар чәй эчеп, яшьлекне искә төшереп, яраткан җырларын җырлап үткәрә. Син йөрерсең кайталмыйча, мин йөрермен талмыйча. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтукиев, татарлар, Төмән өлкәсе. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Татарлар тапшыруы игътибар үзәгендә сәяхәтләрен дәвам итә һәм милләттәшләребез тормышында булган вакыйгаларны яктыртып бара. Иртәгә дә дәвам итәрбез. Татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Сау булыгыз.